Тапшыруда гадәттә хатын кызларны күреп ияләнгән булсагыз, бүген без сезгә махсус чыгарылыш эшләргә булдык. Бүгенге кунакларыбыз Кукмарадан килгән әтиле уллы Дамир һәм Данияр Саматовлар. Һәм бүген бездә агач эшләнмәләре мастер-классы узачак. Шулай итеп инде эшне озакка сузмыйча башлап җибәрбез. Без бүген менә шушындый бик матур балалар өчен ясалган уенчыкларны буярга өйрәнәбез. Димәк, Рәмзия, син сайладың инде үрдәкне буяр. Үрдәк булды мин әйе. Нәрсә буясың? Тауық. Тауық кайда тауық? Менә шушындый бик матур агачтан ясалган, балалар өчен куркынычсыз булган уенчыкларны инде. Мин сарык ите яратам, сарыкны сайладым. Әйдәгез әле. Тәмле итләрне без инде хәзер тәмле уенчыклар ясарга тиеш булачакбыз, матур итеп. Менә монда безнең берничә кисточка. Һәрберебезгә сайлыйк. Так, менә ничә кисточка бар? Ничә җирләрен буярга? Ничә җирләрен буярган? Һәм Қолнырақ, общин. Тан менә мондай кисточка кирәк. Так, хәзер. Менә мондай. Яхшы. Димәк инде аңлатып китәсез, менә инде краскалар белән без буйбыз. Менә биоф дигән буяу, ул өстенә ятса да, но бала уйнаганда сызырылып китә. Шуның өчен уенчыкларны буяганда һәрбер төсне, һәрбер җирне, менә төс мәсәлән монда сары, моны сары гына буярга. Моны мәсәлән кызыл өстенә буясы түгел. Менә монда лазер белән границалары бар инде. Шуны чыкмый. Менә бу раскраска шикелле инде. Һәр нәрсәнең тәртибе бар, шулай бит, Дамир абый. Әйдәгез тотынып карыйк, бик кызык. Аллага тапшырдык. Сиңа Мин инде томшыктан башларга тиеш буламдыр. Кызыл була инде томшыга. Или сарымы? Сары иде, сары. Так, сен. Димәк, менә авызы күрәсезме? Монда кызыл белән буясаң була. Менә бу төшендә. Үзең инде монда фантазия ничек? Я, бисмилlah, башладык. Аллага тапшырдык. Biz инде күреп торабыз, монда өстәлдә бит әле уенчыклар гына түгел, менә өстәл тулы төрледән төрле кул эшләнмәләре, агач эшләнмәләре алып килгәнсез. Менә моңа ничек тотындыгыз бу эшкә? Каян туды моның кадәр идея сездә? Мин үзем мәктәптә, Аллаһ Тәгалә насип итте, мәктәпкә эшкә керергә. Но әлбәттә, беләсез бит инде, анда балаларга төрле проектлар эшләтәбез инде. Агач эшләтәбез, тимер эшләтәбез. Шунда кирип киттек шул агач эшенә. Моны бер вакытны тәкъдим иттеләр, әле сырада инде алфавит ясарга. Интернеттан, берәү сырады, без интернетта чыктык та и шул алфавитны ясарга булдык. Наны Данияр ясады инде. Ул вакытта ул иде булды. Ул битергән инде. И моны эшләде, аңаршады бу. И шуннан китте киреңне. Петеш синең башыда сары булган бит моны. Минем күптән алга кайткан юк, Дамир абый, шуның белән мин башында онытканмын. Фантазия шулай эшли минем, димәк. Киттек, дәвам итәбез. Менә әйтегез әле, уенчык ясау процессы, мәсәлән, бит инде менә минем күз алдымда агач тора бит. Менә шуннан соң мин күрәм менә шушындый матур картина гына. Аңа кадәр булган процессны мин белмим. Бу нинди этаплар аша үтә? Но иң беренче идея туа. Но мәсәлән, әгәр дә безгә заказ бирәләр, монда инде заказ бирделәр, димәк, без аның требованиясын инде, без ул таләпләргә эшләргә тиеш. Менә бар шундый әйберләр, койсы үзебез уйлап чыгарабыз. Менә мәсәлән, менә бу шикләү изюм савытлары. Менә Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте ничек килеп чыкты? Мин салкына китерәм инде. Коръән укытырга кирәк. Ну, гадәттә, хатын-кыз бит инде борчыла, стәлгә табак, шикләү куярга. Ну, нидән туктале, бер әйбер эшләп карыйм әле. Эшләп карадым, бик матур чыкты. Үзем ашады, иптәшем ашады. Ну, эшләргә булдык инде. Аллаһ Тәгаләнең насыйп булды, менә шундый савыт эшләдек. Хәтта без әле интернетта бармы, ул юкмы, без аны белмәдек. Интернетка кергәч, карасак, моның бу савытның исеме минажница икән. Юл бар, но мондый формада юк.
Менә Аллаһ Тәгалә безгә насыйп Үзе итте. китереп тора, Үзе китереп тора. Һәм менә әйберләрне эшләгәндә менә сизелеп тора Аллаһ Тәгаләнең ярдәме. Теге бисмилла итеп башлыйсың эшкә. И эш бара, шул кадәр җиңел бара. Әлхәмдүлиллаһ. Менә Аллаһ Тәгаләнең ярдәме инде. Шулай, Дамир абый, менә уенчыкларга күбрәк ихтыяҗ, әллә инде менә шушындый табак савытларгамы, көнкүреш әйберләренәме, җиһазларгамы? Ну, алай әйтеп булмый. Мәсәлән, күп әйберләр, заказлар бәйрәмнәр белән бәйле. Мәсәлән, яңа ел алдыннан күбрәк уенчыклар алалар инде. Менә мондый, 8 мартка инде билгеле, куна тактасы, ножницы алалар. Менә шул салфетницалар алалар. Гадәттә, бүген көндә без аны белмәдек тә, соннан безгә специалистлар әйтте, агач уенчыклары бик актуальны. Чөнки беләбез бит инде, пластмасс уенчыклары файдалы түгел бит инде, химия. Бу уенчык, агач уенчыклар, алар экология яктан бик зыянлы түгел инде. И шуны әйтәсем килә, менә агач уенчыклары дигәч, искә төшә яшь кечкенә чагы. Без гаиләдә 4 бала үстек, 4 ир бала үстек. Әти шахтада эшләде. И бер вакытны ул алып кайта 4ебезгә 2 зур машина, агач машина. Менә күз алдында кызыл белән кызыл, яшел төстә капотлары ачыла агачтан. И менә шуннан менә күз алдыма китерә, бер уенчык та истә калмады, менә шул уенчык калды. Субханалла, Дамир абый, минем башы белән гәүдәсе бер төрле булса да, бик матур гына килеп чыга бит әле бу. Әлхәмдүлиллаһ. Күзләрен нинди төскә буйыйсың соң? Күзен нинди буласың, Дамир абый? Хәзер тагын ялгыш буядың диерсез инде. Ну, Ак белән кара? Менә кара, менә ак буяу. Анан соң шуны да әйтәсем килә, менә безнең күрше авыллардан, шәһәрләрдән киләләр инде, Казаннан да килүчеләр, үзләре килгәннәре, алар инде менә әйтәләр, чынлап та агач уенчыкта җан бар ди. Инде энергетикалар, алар үзләре эшлиләр, мәсәлән, даже эшләүчеләр бар. Агачка карыйсың, аларның менә ничек эшләнгән бөтен җанны биреп эшлиләр ди. Шуңа аны сизәләр. Балалардан аның битеп, барыбер Бигрәк тә шын шикелле бит инде, шулай бит. Данияр, үзең менә бу эшләнмәләргә ничегрәк тотындың? Дамир абый инициативасы беләнме, әллә үзеңнең теләгең бик көчле идеме? Әти мәктәптә укыганда, ул технология укыткан вакытта инде мәктәптә үзе эшләде, мин үзем андый кызыксыну юк инде. Хезмәт дәресләрендә инде. Юк, хезмәт дәресендә кызыксыну бар, но минем килеп чыкмыйдыр, чөнки мин безгә теге өйрәтәләр, агачтан резьба ясарга. Миннән бик килеп чыкмыйдыр. Әллә кул көче ана хәтлек булмады кичкән чакта. Анан соң инде колледжда укыганнан соң мин үзем каменщикка укыган идем. Әмма ничектер сәламәтлек какшау сәбәпле мине 1 елга шунда колледжда агач эшенә күчерделәр инде. Теге каменщик бар, авыр күтәрергә кирәк була дип, шуңа анда эшләп карадым. Шунда әз генә кызыксыну була башлады мин. Димәк инде Аллаһ Тәгалә шул вакытта ук сиңа юл күрсәтә башлаган, шулай бит? Шуннан соң инде минем шунсында әйтеп китәсем килә, менә шундый уенчыкларны теге гел эзләнәм, менә шундый уенчыкларга инде. Балаларга өйрәтә торган развивающий уенчыклар. Шул кичкенә чакта минем бер шул әти-әниләр сөйлиләр инде, бик яратадыр янды пластилиннан әйберләр ясарга. Хайваннар, төрле әйберләр. И әкренләп шул кичкенә чакта сәләтем шушы әйбергә дә хәзер дә башлап башлады. Бөтен агачка күчә башлады инде. Һәр әкренләп инде шушы агачтан резьба ясарга күчте инде. Димәк, инде сезнең гаиләдә һөнәрне буыннан-буынга тапшыру гадәте бар булып чыга, шулай бит? Менә дингә якынаю ничегрәк булды микән? Һәм гомумән мөнәҗәтләр башкару сезнең гаиләдә берәр төрле вакыйгага бәйлеме ул? Минем яктан һәм иптәшем ягыннан безнең бабайлар намаздай, дуа кылучылар. Без беләбез бит инде хәдисләрдән мөселманның коралы ул дуа. Без теге шундый булдырдык, без дингә килдек дигән бездән түгел. Ул безнең бабайлар безнең өчен дуа кылдылар. Әлхәмдүлиллаһ. Без үзебез Чиләбе областында яшәдек. Һәм монда
күчтек. Данияр ул вакытта 1-нче класска кергән, ия, 1-нче класс. Ну, шәһәрдә яшәсәк тә, ураза тотадырык. Намаз укымасак та ураза тотадырык. Монда кайткач инде Даниярның бергә классташы, аның әтисе хәзрәт ие, и көннән бер көнне 2-ме, 3-нче класстамы чакырдылар мәчеткә укырга. Укырга чакырдылар да, ул вакытта әле үзем теге мәчеткә йөрмидерим, хәтта җомгаларга да йөрмидерим. И мәчеттә теге укып бетергәч бит алиф бәйрәмнәре була бит инде. Безне чакырдылар инде. Без ниттек бардык. И шунда менә кузгалды. Кузгалды дип ул теге әйтәләр бит инде. Шиләк тамчылап тула. Менә күрәсең тулган ул вакытта. И шуннан нитә башладым. Инде Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте белән җомгага йөри башладым. Андыра инде 2004 елда инде 5 вакыт намазга Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте белән бастык. Әни бик матур җырлыйдыр. И безгә дә күчте. Ну теге диндә булып җырласы килми. Менә Аллаһ Тәгалә үзе читләштерә буш җырларда. Нәрсәне әйтергә? Барыбер моңланасың, шулай бит. Менә мәсәлән эшләгәндә моңланасың. Менә аны тугач, без бит гадәттә баланы йоклатканда бишек җырлыйбыз бит инде. Ансында теге ничек балага җырлыйсың, бу теге Аллаһ Тәгаләгә якынаю да кирәк бит инде. Һәм бала кичкенәдән Аллаһ Тәгалә барлыгын берлеген теге үсеп үссә, шул вакытта бит ул Аллаһ Тәгаләнең барлыгын берлеген белә. Шул йоклатканда нашида дип әйтәләр инде. Шуны ниттем. Менә ансы инде күңелгә ята. Чөнки ул үзе бер зикр. Үзе теге бик матур теге нашида. Инде Аллаһ Тәгалә насип итсә, шуны бер әйтәсем килә. لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا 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 الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. Менә мондый нашидаларны җырлаганда Бала тынычлап, изрәп, йоклап китә инде, шулай бит. Эш вакытында инде эшләр гөрләп бара. Альхамдулилла, альхамдулилла. Уяп бетерәбез диярлек, Данияр, синең эшләрең әйбәт кенә бара. Әле менә шунда сорап китәсе килә. Менә бу бит инде бала бит уенчык белән уйнап кына калмый, әйбәт. Рәхәтләнеп авызына да каба инде аны. Бу буяудан соң әле аны лак белән котырабыз дип тә әйттек. Шулай бит йөгертеп алабыз. Ул бала өчен зыянлы булмыймы? Менә без аны буяуны күп эзләдек. Ана бит угашка таләпләре бик строгий инде. Сертификация да үтәргә тиеш. Менә без күпме буяуларны карадык и туктадык. Менә Биофа дигән фирма, немецкая фирма ул, шитил. Алар 100% натуральный нәрсә белән эшлиләр. Натуральный краситель һәм лак та натуральный. Хәтта бала авызга капса да, лак белән каплаган әйбер җибемий, нитми, бер зыяны да килми. Чөнки ул натураль основасы. Менә бит ничек икән. Безнең бетте, менә бик матур гына, минем әле яңа туган үрдәк булды, сап-сары, шулай бит. Искитмәле матур уенчыкларыбыз әзер. Инде бу уенчыгымны мин күбегезгә таныш булган Сәйдәгә алып кайтып китәрмен дип уйлыйм. Бик зур рәхмәт сезгә безнең тапшырырга килгәнегез өчен, безгә шуның кадәр күп кул эшләнмәләр күрсәткәнегез өчен, мастер-класс үткәргәнегез өчен зур рәхмәт һәм инде безнең өчен сез чын мәгънәсендә хәзинә булдыгыз бүген. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам ва рахматуллаһи ва баракатуһ.